Bu M12 трассасының Койбеш районы аша уза торган өлеше. Рейдка чыккан ЮХИДИ инспекторлары һәр транспорт чарасын ерактан ук бинокль белән күзәтеп тора. Кыйып яңгыр яуса да бөтен игътибар юлда. Узак көтәргә туры килмәде. Мәскәү ягыннан кайтучы газельне туктаталар. Машинаның номеры өлешчә капланган. Бу закон бузуды инспекторлар. Беркетмәтсиләр, штраф 5000 сум. Менә бу йөк машинасының номерлары үз урынында беренче карашка барсы да тәртиптә кебек, тик чынлыкта автомобильгә махсус җайланма куелган. Шуның йогынтысында номер радарлар һәм күзәтү камераларына күренмәй. Машина йөртүчегә 5000 сум штраф түләргә туры килә. Бу җиңел машинада инспекторлар яныннан туктамыйча үтеп китә алмады. Аның гомумән номерлары юк. Документлардан аңлашылганча, ир кеше автомобильне сатып кына алган, яңадан теркәлгәнче номерсыз йөрү хокукына ия. Машина хуҗасына штраф салынмый. Транспорт чарасының номерын капларга һәм алып куярга ярамый, М12 түләүле трассасында номерсыз йөрү икеләтә кагыйдә бузу булып санала, чөнки машина хуҗасыннан акча түләтеп булмый. Ул бушлай йөри дигән сүз. Инспекторлар шундыйларны ачыклый да. Мы видим устройство, это откидывающиеся номера, там... Номерларны каплый торган җайланма ясыйлар. Ул махсус кнопка ярдәмендә күтәрелә, төшерелә. Инспекторлар очраса, номерны күреп була торган итеп куялар. Кышын кар, әҗәен пычрак белән дә каплыйлар. Закон нигезендә М12 трассасында йөрүчеләр акча түләргә тиеш. М12 трассасында күзәтү камералары күп, номерларын каплап йөрүчеләр турында мәгълүмат кизү торучы инспекторларга җиткерелә. М12 трассасы ачылганнан соң 4 ай эчендә 700 артык машина йөртүчегә штраф салганнар. Кто-то, так сказать, играет в русскую рулетку, так сказать. Кайбер кешеләр эләксәм эләгәм, эләкмәсәм юк, номерны каплагач акчаны янга калдырам дип уйлый. Чувашида 6 рейд оештырылды, 22 кагыйдә бузучы ачыкланды. Татарстандагы 3 рейд вакытында 50 тәртип бузучы җәзага тартылган. Штраф 5000 сум. Әгәр кеше кабат кагыйдә бузса, 1 айдан 3 айга кадәр машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм ителә. Транспортные средства перегоняются. Рейд барышында тотылучыларга юл бәясендә штрафында түләргә туры килә. М12 трассасы Россиянең 5 төбәге аша үтә. Кайбер машина йөртүчеләр акча түләмәс өчен төрле кыңгыр ысуллар уйлап таба. Һәм андыйларны ачыклау өчен инспекторлар даими рәвештә менә шундый рейдлар оештырып тора. Кайбер районнан Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.